Камыргужага келип жеттик, Аллага шүкүр. Сәлем достар, біз Камыргужа ауылында Хамида мында булган клубны күрсәтәсем килә. Менә шушындый клублар мен ошый, чөнки ул шын авылча, безнеңчә менә шундый клублар иде минем бүтән балачак. Менә шундый клубта үтте бит, хөрмәтле дуслар. Һәм инде бүген мин рәхәтләнеп шушындый сәхнәдә, шушындый клубта чыгыш ясаячакмын үземнең команда белән. Саңа калдыгыз. Азат, ассаламу алейкум. Тизрәк барып җиттең. Син молодец. Син бит Азат Зарипов. Исәнмесез? Сез бу бинаның хуҗабикасы буласыз да? Бу бинаның хуҗабикасы. Очень приятно, очень приятно. О! Тамашачы биеге. Караны. Так. Карап карыйк әле монда. Хопа. Ага. Вот это я понимаю. Менә ичмасам настоящий гримерка. Так, ну ничего килограмм микан. Непонятно. Хоп! Реваль Хисматуллин, безнең беренче җырны язган егет. Беренчесе ул бүләк итәм. Реваль не разговорчивый? Yok вообще. Икенчесе инде гафу сорыйм. Bulukka baramайды bu. Барарбыз. Ок болытлар. Вот. Ну, былай сөйләшмичә басып торсаң, бу точно кирмәячәк булып. Кірмәсең лучше айда. İzleyenleriniz hayırlı genç dostlar. Что провели музыка, время слова, это Гусанем. Менә концерт бетте. Монда бары тик шушы лампаның гына тавышы. Җитеп тора. Без матур чәчәкләр белән кайтып китәбез Казанга. Шундый рәхәт. Пока-пока. Кемгә ошады, куегыз лайк. Кемгә ошамады, куегыз дизлайк. Безнең каналга язылыгыз. Без сезне яратабыз. Менә Аллага шөкер, Казанга да кайтып җиттек. Барысы да яхшы. Төнге сәгать 1. Без гүзәлем белән кирдек. Барабыз ашарга. Шаурманы бәрәбез хәзер. Ик алдыннан самый раз инде ул әйбет. Ах, тәмле. Можно 2 шаурмы. И 2 чая. Ну, Лимон положить. Это лучшая шаурма в городе.